Корал җитмәгән җиргә хыял җитә. Авыл хуҗалыгы турында хыялланган малай көтмәгәндә генә татар сәхнәсенең бас тавышы була да куя. Сәнәк сабына сөялеп торган җырчы. Бүген ул үзен үткәннәргә карап, нәкъ шулай дип искә төшерә. Һәм ул бүген ачыктан-ачык әңгәмәдә кунакта. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бездә бүген кунакта Татарстанның алтын бас тавышы, Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Асаев. Хәерле көн, хөрмәтле кунагыбыз. Исәнмесез, хөрмәтле Ильяс. Менә инде Рөстәм әфәнде бүгенге көндә әйтәләр, дөнья инде элеккечә булмаячак. Бу инде яңа слоган. Кризис сүзе кытайчадан мөмкинлек дип тәрҗемә ителә икән. Шушы бүгенге көндәге яңа алдан әйтеп булмаслык вазгыятькә сез ничек карыйсыз? Кризис дигән сүз дөрес әйтәсез, ул ниндидер минемчә кешегә мөмкинчелек бирә нәрсә ягыннан. Бу эш менә көндәлек эшне эшләп барган кеше тукталып кала һәм дә уйланырга беренчедән вакыт бирелә. Һәм дә ул кешенең ул адәм баласы бит ул бер төрле һөнәргә генә ия түгел. Аның теге качып яткан, ялкауланып яткан һөнәрләре дә бар. Шуңа күрә менә бу чиракта миңа калса, менә шушы ялкауланып яткан һөнәрләрне дә уятып, нинди дә булса үзенә икенче һөнәр табарга мөмкинчелек бирә торган вакыт дип уйлыйм. Сез менә беренче сыйфатны әйттегез, уйланырга мәҗбүр итте. Әлбәттә. Еш уянасызмы? Әлбәттә, уйланмый булмый, чөнки мин үзем халкым буенча да философия, фәлсәфәче һәм дә моторлыкны да ничектер икенче яктан карый башласаң һәм адәм баласының да менә шулай бер-береңә карата мөнәсәбәтләр дә үзгәрә. Яхшы якка дип әйтәсеп килә. Менә сез балачакка кайтабыз икән, фермер булырга хыяллагансыз икән. Булды андый хәлләр, Нинди вакыйга барсын да үзгәртте Рөстәм әфәнде. Сез бүген менә безнең каршыда 9нчы сыйныфны тәмамлагач, бик күп классташ егетләрем, дусларым инде киттеләр инде нигә? Урта мәктәптән СПТУга укырга керәләр хәзер. ПТУ инде СПТУмы, СПТУ 48 инде дөресрәге, безнең күрше районда Чишмә, поселогы дип әйтик, анда инде фермерлыкка да, анда крановщикларга да, төрле-төрле чын авыл эшчеләре, авылны күтәрүчеләр. Әлбәттә, һәм дә инде мин кызлар арасында каласым килми, минем дә укыйсы килә дип, мин дә китәргә булдым. Әмма дә ләкин инде анда ул вакытта комбайнда эшлидем, ярдәмчел булып инде. Комбайн уборкада, мин общежитиеда ятам, уйланып мына уйлыйсызмы дигән сүзгә уйланып яттым да, мәйтәм булмый, бу минеке түгел. Кирдән кайтып, әтиәнем әйтем, мин мәктәпкә кире кайтыр идем 10нчы класска. Шулай итеп, документларыбызны алып, Нибары 3 көн укыгансыз. 3 көн. Аның әле бер кызыгы бар. Безнең күршедә ул инде сугыш ветераны, сугыш инвалиды инде, мәрхүм инде бүгенге көндә Геннулла бабаебыз бар иде. Урыны җимакта булса. Урыны җимакта булса, аның инде уллары 3 күршем бар инде. Алар Кушнаренкада авыл хуҗалыгында укыдылар шулай ук. Күлдерә инде. Менә сез ди 4 ел буе ди шалбар туздырып ди, укып йөрдегез ди. Мәҗитнең улы ди 3 көндә ди Ромбик алды да кайтты дип шулай күлдергән. Шуның өчен авыл малайына инде авыл хуҗалыгы бик якын булды. Басуларда да эшләргә туры килде. Шулай авыл малчылык бит инде ит улы, абзар тулы дип әйтик инде. Малчылык дигәндәй 14 яшьлегез тулганда күрше әбидән акча алып, бозау алып кайткан сөегезгә. Анысы да булды. Бу нәрсә дигән аңлатты? Элек бит инде механизаторлар безнең Благовар, минем үземнең инде 9 километр сельхоз техникаларны ремонтлау бар иде, яз көне. Шәшү алдыннан. Менә шунда ремонтлаганда, белә бит инде минем мал туарны яратканны, менә бик яхшы нәсел сыер булыр ди, бер ни ди, бузау бар ди. Шуны саталар ди. Алмыйсызмы дип миңа әйтте дә инде дусларыбыз бит тәкъдим ясады. Тәкъдим ясады. Әйтәм, ярый яхшы. Баш тарта алмадыгыз. Әтиәнидән сорап тору юк. Күрше Адгыям мәрхүм инде әбиебездән күптәнге хәл бит инде. Акча алып тордым да, җизнәм белән барып машинага салып, әле ул
март айы, салқын, кузовта, зил машинасында шу бузауны кушаклап кайтты. Кушаклап. Тұрып китмәсен дейм. Шундай кызыклы хатирәләр бар инде. Тарих битләрендә. Әгәр дә инде без сезнең хәзер иҗатыгызга әйләнеп кайтабыз икән, анда гаҗәп төрле бай вакыйгалар бар. Иң гадәти булмаган концертыгыз ул качан булды? Ниндирәк кызыклырак хәлләр була анда? Кызыклы хәлләр. Мин бик яшьтән, 5 яшьләрдән үзем гармунда уйнарга өйрәндем инде. 5 яшьтә. Алып бирделәр мен малышка дигән аккордеон. Шулай көйләр тартып утыра идегез. Әлбәттә шулай, әлбәттә шулай. Ана инде шунысы мәктәптән кайтып та көйләр чыгарып, әбием инде өйдә, әтиән эштә. Мен әйтәм, әби, бу көй дөресме? Дөрес улым, дөрес. Шулай итеп үзем слух белән инде уйнарга өйрәнеп, аннан соң инде апалар бит инде кунакка кайтканда да мине уйнатырга, җырлатырга уйлыйлар. Юк, уялам. Бүлмәгә кереп, качып кына шунда көй чыгарадыр инде бераз. Шуңа күрә һәм дә инде мәктәп елларын 9-10 классларда укганда әдәбият дәресләрендә Хәсән Туфан иҗатын җырлары бар бит инде, Аглада бултагыла. Рольләргә бүлеп укый башладык. Шунда мине шул әдәбият укытучыбыз Альфир апабыз инде аңа мең рәхмәтлемен бүгенге көндә. Шулай мине ничектер уялуны әзрәк читкәрәк куйдырды. Шул вакытта кулыма баян алып, анда уж баяннар да уйный башладым. Җырлап, менә шундый ачык дәресләр үтә иде, уза иде. Музыка белән дуслашу шушы вакытта булды инде. Шул вакытта дип әйтергә була. Ул инде җыр-моң инде ул теге әти-әниләрдә җырлады, без инде һәр вакыт теге анысы яшь вакыттан килде дип әйтәсез. Башкортлар булай да бик моңлы яклар бит алар. Шулай диләр инде. Ул Башкортстанда да, Татарстанда да Аллага шөкер. Ул Без бай халык. Бай, Аллага шөкер. Кайда гына булсак та, һәр регионның үзенең матурлыгы, үзенең талантлары бар. Шуңа күрә аерым гына әйтә алмыйм. Мин шулай горурланам Башкортстанда туганым белән. Һәм дә Татарстанда яшәвем белән горурланам. Музыка кешегә нәрсә бирә? Һәм ни өчен кирәк кешегә музыка? Менә музыкага килгәндә, әлбәттә, бурын замандагы бит инде безнең әби бабаларыбыз, алар хезмәттә булган, һәм дә инде буш вакытларында көйләп, җырлап, уйнап, биеп яшәгәннәр. Менә шуңа күрә ул безнең инде геныбызда салынган әйбер, һәм шуңа күрә музыкада кеше ничектер күңел чистарадыр дип уйлыйм мин. Җыр җырлаганда бит бүтән нәрсә турында уйламыйсың. Җыр гынамы анда күңел? Анда күңелдә җыр, сүз, хис. Шуны безнең тамашачыларыбызга да күрсәтеп китегез әле. Сездән бүген бер матур җыр өмет итәбез. Мин бит җырлый белмим бөтенләй. Мин дә нинди җырларны җырласам да ничектер җиренә җитмәгән кебек үземне хис итәм. Без бик яратабыз Рөстәм әфәнде. Халык җырларын менә җырлаганча әйтим, менә миңа шундый сораулар бирәләр иде. Нишләп ди олыгайган сайын халык җырлары күңелне сорый башлый, шулай бит? Яшь вакытта бит инде ул теге тиз җырлар, дан-данлар, олыгайган сайын ничектер халык җырларына күңел тарта. Мин инде моны үземчә менә бу уйлау дигән әйбердән уйлап шундый нәтиҗә ясадым. Ул безнең шулай генетически салынган әйбердер дип уйлыйм. Аны аңлар өчен халык җырларын әзрәк үсә төшәргә, лагая төшәргә кирәктер дип уйлыйм. Идел бито, тирән бито, тирән бито, киң бито лашу, тирән бито, киң бито. Менә бу Идел җырын инде Уфада сәнгать училищесында укыганда Хәлдә апабыз Бигичева маршрутка автобусына кереп утырадыр, тайын шушыны җырлатадыр, менә күңелемдә калган. Инде ничәмә бер ярты саат барадыр инде автобус. Барып җиткенче шул җыр колактайын Шәрык радиосындамы, кайсынысы инде әйтә алмыйм. Шушыны бик 94нче елларда инде матур итеп җырлыйдыр инде Хәлдә апа. Рөстәм әфәнде, әгәр дә сез музыка белән шөгыльләнмәгән булсагыз, кем булыр идегез? Бу чиракта авыл хуҗалыгын күз алдыма китерәм. Яисә бер менә әни минем завсклад булып эшләде. Уборка вакытларында
һәр төнге 3-ләргә кадәр без ура тырыйк. Әни склад ягыннан кайта, мин шул парк ягыннан кайтып, шулай очрашабыз да инде. Әйтәм, водитель булып, "Эй, улым" ди. "Син ди болай да шофер булырсың ул" ди. "Укырга кирәк" ди. Менә әни шунда әйткән сүзе бүгенгедәй хәтеремдә. Чыннан да мин үземне техника ягын бик яратам. Машинаның бер чак кына бер җире шылт итсә, мин төн йокламыйм минем. Шул әйберне эшләмичә, сәйн авыл хуҗалыгында, бәлки теге яхшы гына укыган булсам, бәлки председатель колхозы булыр идем, менә шундый хыялларым. Сезнең әле тагын шундый сүзегез дә бар. Мин үземне үткәнгә карап, сәнәк сабына терәлеп торган җырчы иттереп күз алдыма китерә. Аның нәрсәсе кызык, һәммә менә ничек кенә булмасын, тарих битләрендә шул комбайнда эшләгән вакытта райцентрдан инде киләләр иде артистлар инде, концерт бирәләр, без шушы покуска ятып тыңлыйдыр идек шул артистларны. Кем уйлаган инде, ничә еллардан соң үзем артист булырмын дип. Менә халык җырлары дидегез дә, заманча музыка ни белән үзенчәлекле? Һәм гомумән музыка ул вакыт кысаларына сыешамы? Әллә бу дөрес түгелме? Алай билгеле. Бүгенге көнгә теге музыка, ничек дип әйтим инде, аның диапазоны киң. Хәзер бит мөмкинчелек күп, интернет аша чит илнең ниләре керәйне сүздә юк. Инструмента, аранжировкаларга килгәндә инде мөмкинчелек бик күпкә югары. Артты, әлбәттә шулай мөмкинчелек. Шулай да Рөстәм әфәнде, нинди музыка тудыру мөһим? Синең үзеңгә ошый торган музыкамы, әллә бар кешегә ошый торган музыка тудыру? Беренчедән үзеңә ашарга тиештер инде ул. Күңелеңдә шулай да ашарга тиеш. Үзеңә ашаса, халыкка ашар кебек, мин шулай уйлыйм инде. Халыкка ярыйм дип кенә үзең әгәр дә булдыра алмыйсың икән, халыкка ярар дийттереп, анысы тоже дөрес түгел дип уйлыйм. Сез башкара торган музыка беренче чиратта сезгә ошыймы? Беренчедән бит инде җырны алгач, ул тавышка туры килергә тиеш. Җырлап карыйсың, менә кайбер җырлар эшләтәм дә мин ничектер була шундый вакытлар. Ошамый ул җыр ничектер. Була инде менә үзең ашаган җырларны инде була аранжировкаларны да бүген булай эшләтәсең, ошап бетми. Аны яңадан эшләткән менә андый практикада бар дип әйтим. Сезнең өчен музыка шулай да нәрсә ул? Минем өчен музыка ул бөтен тормышта булган проблемаларны онытып, менә шушы ниндидер бер бакчага кергән кебек, менә шундый теге кошлар сайраган бакчага кирип, шундый тәмле, хуш исле чәчәкләр болыннарда йөргән кебек. Бу бакчада шул ук сәнәк белән тракторда торалармы? Андый тормышта бит ул сәнәге дә бар, тракторы да бар, диме? Ул тормыштан алынып бөтен нәрсә, бөтен хисләр, уйлар, гел сандугач турына гына җырлап булмый бит инде, ул аның техникасы да булырга тиеш, сәнәге дә. Ул сәнәк ашата безне. Шуңа күрә сәнәккә мин бернинди дә авыр сүз әйтә алмыйм. Менә без хәзер заманча музыка дидек тә, бүгенге көндә нинди заманча музыка тыңлыйсыз һәм үзегез өчен соңгы арада нинди музыкаль башкаручыларны ачтыгыз? Консерваторий белемем булгач, академизм һәм дә ничек кенә булмасын, тыңларга тырышсам да, мин бары шул классикага барып кайтам. Барып чыкмый булдыра алмыйсыз. Чыгып китеп, тугарылып чыгып китеп булмый инде. Аңлыйсызмы? Барыбер рамкада тота менә бу академизм, консерватория дигән әйбер. Но алай да кайбер җырларны менә әле күптән түгел аранжировкалар эшләтә башладым. Егетләр, яшь егетләр, алар үзләрендә эзли. Мин андый творческий кешеләрне яратам. Теге шаблон гына ясап, тиз-тиз генә эшлиләр дә бирәләр аны, бер куплетны яздыралар да, аны 3-кә тапкырлыйлар да, яра булды китте. Юк, эзләнү кирәк. Сәнгатьтә, тормышта гомумән алганда, менә булай гына булырга тиеш, бүтәнчәләй була алмый дигән сүз булырга тиеш түгел. Фикерләр һәр вакыт үзгәрә кешедә. Стержень булырга тиеш. Әмма ләкин бизәклек һәм дә бигрәк тә сәнгатьтә ул эзләнү булырга тиеш. Бер урында таптанырга ярамый. Шушы нуктада беренче өлешне әлегә тәмамлыйк. Рөстәм Асаев өчен авторитетлар бармы? Ул нинди тормыш постулатлары белән һәм киләчәккә нинди адымнар белән атлый? Булар барысы да кыска вакытлы рекламадан соң безнең белән калыгыз.
Без тапшыруыбызны икенче өлешен башлап җибәрәбез. Бездә бүгін қонақта Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Асаев. Рөстәм әфәнде, сезгә карап торасың да, сез үзегез дә чын авторитет. Шулай да тормышта сезнең өчен кем авторитет? Тормышта авторитетлар бар. Беренчедән инде ул чыннан да менә минем өчен үз эшен профессионал эшләгән кеше авторитет. Үз эшенең остасы. Әлбәттә шулай. Сез үзегез шул авторитетлар исемлегенә керәсезме Рөстәм Асаевның? Белмим шул, аны әйтә алмыйм. Үзем өчен үзем бәя бирә алмыйм. Әмма дә ләкин мин бик нык тырышам киләчәк буыннарга, менә үзебезнең иҗат ягынан да, тормышка караш белән дә беренчедән балаларыма авторитет булу инде. Рөстәм Асаев гаиләдә чынлап та авторитет. Ну, әлбәттә, шулайдыр дип уйлыйм, чөнки инде әниләрен кай вакыт тыңламасалар да әти сүзе үтә. Димәк инде авторитет. Гаиләдә хөрмәт ничек пәйда була? Беренчедән авторитет булыр өчен чыннан да үзеңне үзең тәрбияләргә тиешсең. Менә булай эшләсәм, балаларым өчен, тормыш иптәшем өчен ничек булыр икән? Ул начарлыктан бит инде авторитет төшә. Яхшы әйберләр эшләсәң, тырышсаң, гаиләдә авторитетлыкка китерә инде ул. Кайсы сыйфатларыгыз сезнең бүгенге көндә сезне нәкъ шушы биеклеккә алып барып җиткерде? Беренчедән мин рәхмәтлемен Худайга, менә шулай минем язмышны ничектер үзгәртеп җибәрде. Заманнар үзгәрә дип әйтәбез, шулай адәм баласы да үзгәрә, ул үсеш ягында булырга тиеш. Шуңа күрә мин укытучыларыма олы рәхмәтлемен. Укыткан әти-әниемә рәхмәтлемен беренчедән. Шулай бүгенге көндә шундый егет булып йөргәнем өчен, алар мен тудырып, үстереп, укытып, белем биреп, мин эштән курыкмыйм. Үземнең хуҗаларыма олы ихтирамлымын. Менә шушы як. Мин әгәр дә кешедә менә авторитет, әлеге бояга авторитет дисез, әгәр дә күрәм икән мин ул кешенең чыннан да тормышта шундый профессионал, чын профессионал икәнен күрсәм, мин аларга инде буйсынып, һәр вакытта теге хөрмәт белән карыйм. Шушы сыйфатларның кайсылары әйтегез әле йөрәкләрне яуларга ярдәм итте? Чөнки кызлар инде шушындай Рөстәм Асаевны яшь чагында бигрәк тә егылып торганнардыр миңа калса. Ничек дип әйтим икән инде? Булгандыр инде. Һәр җырчы яшь вакытында кызыксындыра инде. Кызларны яисә егетләрне, ул бит инде яшь кызлар да җырчылар бар, яшь егетләр дә бар. Яшьлек үзе матурлык бит инде ул. Шул вакытта инде гашык буласың. Без әлеге яшьтә дә гашык буласың, ансы сүздә юк. Ну, булды шундый вакытлар. Беренче гаиләм белән аерылышкач, минем инде шундый мөмкинчелек бар иде. Теге әзрәк баудан ычкынган эт кебек. Ләкин сез анда әйтәсез, бик нык курку булды. Үзенә күрә бер икеләнү, чөнки салкын чәйне дә өреп кенә кабару. Баягы соравыгызга кайтсак, стресс нәрсә эшләтә? Менә критический вакытта уйландырып, бөтенләй 180 градуска әйләндереп, язмышны, тормышны бөтенләй менә алып чыгып китте, Аллаһка шөкер, Казанга. Мин бит инде ул бәләкәй чактан да радиодан гына ишетеп, телевидениедан гына кай вакыт күреп кенә белгән Казан бит инде бездә инде, Казаннан кайтканнар, менә шулай дип сөйлиләр иде. Ул теге барып җитмәс кебек шундый. Шул авторитет. Шул авторитет. Шуннан соң булды заманнар, Салават абыйның концертларына киләдер, машина номерына 16-нчы регион. Менә шул 16-нчы регион номеры миңа бик ошыйдыр. Әйтәм, минем машинада 16-нчы номер булса иде дип. Менә ничектер үземә салып куйганмын инде күңелгә. Бүгенге көндә менә балаларның да сезнең тормыш юлын дәвам итүләре һәм сезнең сукмак буенча кирип китүләре ул күңелегезгә хуш киләме? Чөнки мин күзәтеп барам, кызыгыз инде җырчы булды, сезнең юлыгыздан китте. Кичкенә генә улыгыз инде гармоннар тартып хайран гына гармон шыгырдатып утыра. Бу инде шулай да ата кешенең күңелен бераз гына кытыклыйдыр, күңелледер. Күңелле инде ул һөнәр белү, бигрәк тә музыкаль коралда уйнау, ул беркемгә дә начарлык китерми. Ул барыбер уйландыра, ул ничектер кешене тәрбия юлында, тәрбияли бит ул.
Анда утырырга кирәк, шөгыльләнергә кирәк, ноталарын карау, белү, аңлау. Безгә бит андай бәхет тимәде. Біз 17 яшьтә генә беренче тапкыр нота дигән әйберне күрдек, име? Білмейдік. 17 яшьтә бит инде борынга искергән вакытлар уже гашыйк буласың, анда кайтып сольфеджи яисә теорияларны уку бик авыр иде инде. Мин инде беренче курста гына искә төшкәч бер сөйләп китим, бик кызыклы бер әйбер. Фердин апабызда яшәдем инде. Мин залда вокалист бар бит инде, вокалистларда. Теге до, ре, ми белән шулай гына җырлый торган. Хәзер җырлап басып торганда, апа керде. Балакай, син әле чиркәүгә әзерлиләрме ди? Коталыңнар тегене. Мин монда ноталар шуңа күрә ят бит инде, аңа да шулай кызык булган иде. Шуңа күрә безнең өчен авыр булды инде ул, авыл малайларына. Шуңа күрә бүгенге көндә менә балаларымның шулай яшьтән белеп, аңлап үсүләре бик тә күңелне куанычлы, күңелгә куаныч китерә. Ышыгысыз балакайлар бәгырьләрем, белгесез ата-ана кадерләрем, ышыгысыз юлларыгыз булсын аккан, җылы хәбәр килеп торсын сезнең яттан. Кышкайларның ұшар юлы ай-һайы ызын, ялгышмаска, югалмаска улым, кызым. Бирәк икән күркәм сабыр канатлары, язмышларының була җанны канатканы. Ышыгысыз балакайлар бәгырьләрем, белгесез ата-ана кадерләрем, ышыгысыз юлларыгыз булсын аттан, җылы хәбәр килеп торсын сезнең яттан. Менә тормышка карап бүгенге көндә инде нинди постулатларны беләсез? Нинди кагыйдәләр бар сезнең өчен яшәү өчен? Балаларыгызга да киңәш бирәсезме? Яшәү өчен беренчедән ихлас кеше булырга тиешсең. Кешеләрне хөрмәт итәргә тиешсең. Алдашу булмасын. Мин алдашуны иң яратмаган әйбер һәм нахак сүз. Менә шушы әйберләр балаларыма да әйтәм, сез миңа бер вакытта да алдамагыз димин. Мин алар сизәм бит. Теге шын ихластан булмаган әйберләр фальш дип әйтик. Аларны мин тоям, сизәм, күрәм. Соңга калган кешеләрне бик яратып бетмим. Мин үзем инде 1 саат алдан барып утырам. Әлеге хатирәләр искә төшсә, әбием дә Хатирә исемле иде. Ул инде мине Уфага алып бардыр кунакка. Алдан инде автовокзалга бер 2 сагат, 2-3 сагат алдан барып утырабыз. Чынлап та тамашачылар да дисенәләр, Рөстәм әфәнде 1 сагат алдан килеп утырды бүгенге тапшыруга, бу чынлап та шулай. Бүгенге көндә дә шулай, Аллага шөкер, теге театрда эшләгәндә дә, филармониядә Аллага шөкер, бүгенге көндә инде 14-15 ел, 15нче ел китте Казан шәһәр филармониясендә эшләүемә. Бик коллективыбыз яхшы, һәм дә менә ул театр яисә филармония дәүләт җирендә эшләгәндә кешене барыбер тәрбияли һәм пунктуальностька өйрәтә. Бүгенге көндә хыялларыгыз бармы һәм ул хыялларыгызга ниндирәк адымнар белән барасыз? Хыяллар инде безнең Ильяс кеше булып калу беренчедән. Барыбер кеше булып калу бүгенге тормышта бигрәк авыр. Ниндидер бөеклекләргә җитә башласам, барыбер ул кешене сындыра, ничектер. Теге әйтәләр бит, шайтан кытырта дигән сүз бар име? Бар, халыктан. Халыкта шайтан кытырта. Менә шушы шайтанның сүзенә тыңламыйча, үзеңнең якты юлың белән генә барырга тиешсең. Менә сез гомернең бар асылын аңладыгыз ди. Нишләячәксез? Рәхәтен күреп яшәргә. Шул асылның. Рәхәтен күрү, ул шиктән чыкмаумы? Әлбәттә. Рәхәтен күрү, менә әйтик, халал әйбер булырга тиеш. Халал. Һәрбер костюм рәнҗеп ята. Эленеп тора шкафта, ул рәнҗеп ята. Эленеп тора инде, рәнҗи. Мине кимәде дип. Шуңа күрә артык әйбер шулай ук бит инде ул. Менә бүлмәләр име, теге дворислар коралар бит инде. Анда ул бүлмәләргә көндә кирип йөрмиләр бит инде алар. Барыбер менә шушы мен шундый әйберләргә ничектер бәя бирәм инде үземә. Һәр нәрсәнең движениесе булырга тиеш.
хәрәкәттә бәрәкәт диләр. Минем өчен ана бөтен үзең тапкан ризыгыңны, тапкан мөлкәтеңнең игелеген күрү менә шул инде ул. Бөтен нәрсәне рәхәтен күрүп, костюмын да матур итеп киеп, аның рәхәтен күрүгә. Рәхәт яшә, хәләл яшә. Өсте-өстенә алып киемне аны тегеп, кайда нәрсә ятканда белмәгәннәр дә бар бит инде. Шуңа күрә бөтен яктан да менә шушындый әйберне мин үземнең тормыш девизима алдым инде. Гомер турында сөйләшкәнбез икән, бар бәләдән дә чыгу юлын табып буламы ул? Бәлә ул бит аяк астында, Ильяс. Аны белеп булмый, ул менә ничек язылган. Бисмиллабызны әйтеп, иртә белән уянгач, шул бисмилладан башларга кирәк эшне. Сакланганны саклар дигәндә килешәсезме? Әлбәттә шулай. Сакланырга кирәк. Кайвакыт инде ул синнән тормаган әйберләр дә бар. Әмма дә ләкин сакланырга бик тә кирәк. Без инде тапшыру ахырында бераз гына биремле, уйландыра торган сораулар бирәбез. Бүгенге сорау шундый булыр. Сез бик җавап бирергә теләп тә, мин бүген сездән сорамаган ниндирәк сорау калды, Рөстәм әфәнде? Менә бит бөтен минем күңелемдә нәрсә йөри, бөтен әйберне син бик кызык иттереп бүген актарып чыгардың минем күңелдән. Сездә бик кызык кунак, рәхмәт. Шуңа күрә бер-беребезне макташып утырабыз инде. Шулай тиеште. Әлбәттә, ул яхшы сүз бер кешегә дә начарлык китергәне. Яхшы сүз, мөнәсәбәт яхшы булырга тиеш. Шуңа күрә минем дуслар бар шундый, Рөстәм, молодец. Җырың шәп булган. Яисә костюмың матур, килешә, яисә машинаң матур дип. Барып теге шаяруда булса да, бар күңелдә бит рәхәтлек кала. Рәхәтлеге бар. Менә ул бер җылы сүз, җылы сүз җан азыгы. Җан азыгы, әлбәттә. Ул сүз кешене үтерә. Начар сүз. Шуңа күрә без сүзнең бәясен шамалап, җылы сүзләр әйтеп, матур итеп Алла таба яшәгәләр. Әлбәттә, амин шулай. Рәхмәт шушы тапшыруга килеп безнең бар шушы зиннәтле сарайыбызны яктыртканыгыз өчен. Әле шундый матур очрашулар насыйп булсын. Амин, Ильяс дустым. Миндә шундый зур теләкләрне белдерәсем килә Мәйдан каналын караучы хөрмәтле тамашачыларыбызга. Мәйдан ул халкыбызның милли әйберләрен күрсәтергә дан канал. Исән-имин булыгыз, бәхетле булыгыз, хөрмәтле тамашачылар. I think too much. I feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, hold up, pull up, pull up. I love I wanna, I'm trying to feel. I'ma rock the boat, work the middle till it hurt a little. I feel it. Your love is fading. I feel. Тапшыруны партнеры Милли рестораны. Татар ашсу сәнгатен яңа яктан өйрәнегез. Алтын бас тавышлы Рөстәм Асаевның битлеген салдырдык. Серләре хайран кызык булды. Киләсе очрашуда без киләсе серләрне ачарбыз. Бүгенгә сау булыгыз.